Машина, минем янга ашыга, йылым да мин, көләм дә мин, сөйнәм дә мин шуңа. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, студиябыз кунаклары һәм уенчыларыбыз. Эфирда башваткыч тапшыруы күргәнегезчә, бездә бүген шибәр кызлар. Өстәвенә әле алар машина йөртә дә беләләр. Әйдәгез үзләре белән якыннанрак танышыйк. Аның белән без кызыклы, мәгънәле үткен мәкаләләр аша таныш, танылган журналист, стажлы автоледи Лилия Юсупова. Яңа гасыр телеканалының пиар бүлеге хезмәткәре, күп кенә татар сериаллары аша билгеле булган Венера Баһаутдинова. Һава торышын бездән дә алда белүче режиссер, алып баручы Ләйсән Шәрифуллина. Исәнмесез, коллегалар? Сәлам, кызлар. Biz sizin белән бүген машина темасына сөйләшәчәкбез һәм шуңа карата сораулар шишәчәкбез. Экранда безнең бүген бирелгән 24 сорауның җавабы. Сорау яңгыраганнан соң җавапны табасыз икән, беләсез икән, төймәгә басабыз. Кем беренче булып төймәгә баса, шул беренче булып җавап бирә. Дөрес җавап өчен 1 балл бирелә. Әгәр дә сезнең арада җавап табучы табылмаса, җанатарлар ярдәмгә килә ала. Дөрес җавап биргән очракта ул 1 балл ота һәм ул баллны үзе җанаткан уенчыга бүләк итә ала. Бездән башваткыч тапшыруыннан Гөлназ Шәйхинең сыналганнар сынатмый дип исемләнгән шәп менә дигән китапны алып китә алачак. Уенчыларыбыз сезне Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе әзерләгән бүләкләр көтә. Булар инде барысы да тапшыру ахырында. Инде иң күп балл туплап, супер уенда да уйнап, аны да җиңеп чыкса, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең төп бүләге автомобильгә ия булачак. Куркытамы? Бераз бар. Сез бит телевидениедә эшләгән кешеләр, журналистлар барыгызда. Нөҗәли куркыта? Куркыта әлбәттә, менә мәсәлән, һава торышына чыгарып бастырсак, бәлки син дә каушар идең, Зөлфәт. Бәлки, әйдә бер чыгып карыйк әле. Әйдә әле бер булдырырбыз. Көньяк көнчыгышта антициклон килгәнгә күрә салкыннар килде, яисә антициклон килгәнгә күрә җылылар килде. Булайса безне алалар, аннан сине куярлар. Аллага тапшырып башлыйбыз, әйдәгез бергәләп. Истанаска беренче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Җырда төшеп калган сүзне табарга кирәк. Нәрсәдән үбәр идем, күренми шул нәрсә. Беренче Венера. Йөрәгеңнән. Дөрес, һәм монда? Йөрәк. Йөрәк, дөрес җавап. Венера, ничә ел машина йөртү таныклыгың бар? Таныклыгым инде минем 10 елдан артып китте. Узган елны алыштырдым, инде хәзер яңа таныклык белән йөрим. Димәк инде 10 елдан артык. 10 елдан артык таныклыгыма. Машина йөртү стажы 8 ел. 9 ел китте инде. Әйтәләр бит, нинди йөрәк белән утырдың шул машинага дип. Йөрәк кирәкме аның өчен, машинага утыру өчен? Әлбәттә кирәк. Әлбәттә кирәк. Ничек тәвәккәлләргә? Малайлар инде алар кичкенәдән кызыгы үсәр, ой машина, техника. Хәтта без комлыкта уйнаганда да уенчык машиналар белән уйнап үсәбез. Сез курчаклар белән уйнап үсәсез. Әллә сез дә машиналар белән? Кем килешеп бетмәсен машиналы уйны инде дөресен әйткәндә. Мәсәлән, менә мин үзем һәр вакытта да урамда малайлар белән уйнап йөрергә күбрәк ярата идем. Малайларда гына түгел, машина йөртү теләгән кызларда да бар. Чөнки менә мин мәктәптә укыганда, бәләкәй чагымда инде 6нчы класслар булган микән, анысын хәтерләмим, төгәл әйтә алмыйм, әти-әнием күбрәк белә торгандыр ул вакытны. Менә басуда, бәрәңге алганда, шүгендер алганда, мин инде әтинең тракторына утырып руль йөртә идем. Мин үземә бик ошый иде ул. Аяк типләнә. Син ничә ел машина йөртәсең инде? Мин таныклык алганыма да, машина йөртә башлаганыма да 11 ел булды. Алдың да утырдың да? Алдым да утырдым да. Беренче машинаң? Матизиде өйрәнер өчен Матиз сайлап алдым, кичкенә, компактлы бит инде. Парковать итәргә дә җайлы. Махсус шуңа исәпләп аннар алыштырдым инде өйрәнү. Яңа килеш алдыңмы соң Матиз? Яңа килеш алдым. Күпме йөрдең? 2 ел. Ничә километр? 65 мең иде сатканда. 2 ел эчендә 65 мең. Әйе. Әс түгел. Әс күп бу. Казан авыл арасы инде. Кызлар өчен әйе. Кайда җыеп бетердең шуның хәле? Казан Чүпрәле, Казан. Авылга кайтып йөрдең. Яхшы. Ләйсән. Мин машина йөртүем әле 3 ел тирәсе генә буладыр. Шулай да минем транспортым машина алган чук бар иде. Ул да булса мәктәптә укыганда мин бакчада эшләп, үземә мотоцикл сатып алдым.
Мотоцикл? Шул хәтле миңа мотоцикл бик нык ошыйдыр. Каядыр барып туктап, шулай касканы салып, шлемны, шулай чәчне булгап, машинада утырасым килә. Машинада алай булмый. Машинада алай булмый, әлбәттә. Мин бакчада шул менә җәй буе эшләдем. 2000 төп кәбестә үстердек мин әни белән. Шуларны сатып, әлбәттә ул акча җитмәде. Ул инде әнине мине ниндидер бер эшкә өйрәтү булгандырмы инде өйрәтүе. Шуннан соң мотоцикл алып, аңарда йөри башладым. Һәм аны мотоцикл. Иң мөһиме кызыл. Калганы мөһим түгел. Бу безнең заманда кызыл Ижбары, планета Юпитерлар һәм Минск мотоциклы бар. Юк, бу башка шарак, безнең илнеке түгел. Безнең илнеке түгел. Ничә куплы? 150 куплы. Ого. Права алу белән машина алдым, аннары соң авылга кайтырга туры килде миңа. Шул үземнең машина белән кайттым. Ул миңа ничектер бары кичкенә күренәдер инде. Авыл минем бик ерак, 400 чакрым моннан. Бер үзем Ютаз районыннан. Ютаз. Ул ерак, мин барыбырдан ничектер тиз кайтып җиттем. Шул хәтле минем үземә машина кичкенә күренсә дә, авылга кайтып җиткәч, әни мине шулай бурылышта каршы алды. Кызым, ничек син бер үзең шундый бәләкәй генә шундый зур машинаны йөртеп алып кайттың дип шаккаткан иде. Рәхмәт, кызлар. Давам итәбез алга таба. Сулдан онга 5-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Спектраль булмаган төс. Нинди төс икән бу? Лилия? Көрән. Дөрес җавап. Дөрес. Кызлар, машиналарыгыз нинди төстә? Соры. Хәзер соры, Матис? Матис шиятисендә иде. Ерак китмәгән инде, шул тирәләр, әйе. Минем беренчесе көмеш төсендә, икенчесе кызыл, менә шушы күлмәгем төсендә иде. Хәзер ак төстәгесендә йөри. Инде 3нче машина алыштым. 3нче машина. Минем шул беренчесе Peugeot дигән инде. Ансы карайды, хәзергесе Көрән, ансы Nissan Juke. Нишеп кызлар бит әйтәләр, менә кызыл төсне яраталар бит инде кызлар, әйме? Гадәттә кызыл төстәге машиналарны күрсәң, монда хатын кыз инде дип уйлыйсың. Нишеп менә ярар Венера кызылны? Мотоциклым булды бит инде кызыл, хәзер кызыл машиналарга исеп китми. Мин бик хыялланып, кызыгып карап калайдым. Менә кызыл машинада йөриләр. Ах, минем дә кызыл машинам булса инде дип махсус. Менә рынокта онсы теге өр-яңа машина түгел иде, икенче алганы. Кулдан алырга туры килде. Рынокта бүтән булган машиналарны карап, эзләп, махсус кызыл машина эзләп кирдем бүтән кешегә. Менә белмим инде, яраткансы булгандыр. Ул машинада бик озак йөрергә туры килде. Чисты туйдым ул кызыл машинадан, шуңа күрә калыштырдым. Мин караны теләгән идем. Мин сайлаган марка карасы юк иде. Бер 3-4 атна көтәсе диделәр. Нигә кара? Бу сумочкага туры килә торган. Шуңа дип сайлыйлармы туфлиләргә? Туфлига туры килә. Сулдан онга 9-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз. Табышмак әйтәм, җавабын белергә кирәк. Кат-кат тунлы, карыш буйлы. Венера беренче. Кәбестә. Дөрес җавап, кәбестә. Дөрес. Күпме кәбестә үстерәбез идек? Үстердек. 2000 төп иде ул. 2000 төп. 2000 төп иде. Ул елны гомумән авылдан эшләтер бер кеше дә кәбестә үсмәгән. Шунысы Ләйсән үстергәнгә күрә. Аны үстерү генә түгел, аны бит әле сатырга да кирәк, аны урнаштырырга кирәк, урынын табырга кирәк. Аның алары авыр булмады. Иң авыры аларга көндә чыгып су сибергә кирәк иде. Иртәнге шул 9-лардандыр инде, төнге 11-ләргә чаклы су сибеп бетерергә кирәк бит бөтенесенә. Аннан соң инде миңа шул чаклалар якын була башладылар, мин аларга исемнәр куша башладым. 2000 төпкә. Кәбестәләргә. 2000 төпкә. Кәбестә ашамыйсың инде син хәзер? Юк, хәзер күрә дә алмыйм кәбестә. Шулай итеп, син шушы кәбестәләрне үстереп, шуны саткан акчага инде беренче мәтәлчегең алдың инде. Менә кызлар һәм мотоцикл. Куркыныч бит, былай да әле машина алганда, әти-әниләр нәрсә дип әйт? Әнием каршы килмәде инде, чөнки ул үзе дә бик нык яраткан мотоцикллар. Менә ди, миңа мотоцикл алырга тиеш вакытта, минем апам кияүгә чыкты да, миңа алмадылар мотоцикл ди. Шуңа күрә хәзер инде чынга ашмаган хыялын тормышка ашырыр өчен миңа алып бирергә. Үзе дә әйләнеп килдеме соң бер-ике тапкыр? Юк, әни утырмый хәзер. Куркадыр ялар, ләкин хыялда калган инде. Хыялда гына калган. Сез беренче тапкыр утырганда әти-әниләрегез нәрсә диделәр машинага? Руль артына утырганда. Безнең мин права алдым да, әни килде, бергә машина сайладык инде туганнар белән.
Икенче көннән әнинең кайтып китәсе Чүпрәлегә, бергә кайтабыз ди. Иртә белән китәбез, өйрәнүең шул булыр ди. Алып китте мине үзе тәвәккәлләп. Хәзер 2 сәгать ярым үткән юлны бер 3,5-4 сәгать кайттык инде ул вакытта. Исән сау кайттык. Шуннан әни миңа гел этәргеч бирде. Ул әйтсә, кызым утырма әле, куркыныч дисә, мине укырга да әни этеп кертте. Әле яшьләр хәтерегез бар, укы, права ал. Кирәк диеп шулай үзе киңәш биреп инде. Үзе беренче попутчицам әни булды. Демәк, үзләре теләп әле Үзләре теләп. Синең дә шулай булды. Үзе теләп. Минекеләр инде өйрәнеп беткәннәр иде минем руль артында булуыма. Әйтәм бит, бәләкәй чагыннан ук мотоциклда да йөрткәнем бар минем дә. Тракторлар йөртеп инде, мин хәтта правага укыган вакытта, ул элек вакытта, хәзер калдым икән белмим, авылларда автошколалар бар иде бит. Махсус. Менә мин шушы авылда укыдым автошколада, укуын шунда башладым инде. Анда безгә нишләптер парковаться итәргә газ 53 машинасы өйрәттеләр. Анда да утырып, анда да йөреп караган булды. Инде генә транспортта йөрмәдем инде мин. Дөресен әйткәндә инде өйрәнеп беттеләр. Минем руль артында булуыма. Дөресен әйткәндә, беренче машинаны алганда минем әти белән белмәделәр дә. Мин аларга әйтмәдем. Нәрсә диделәр инде белгәч? Молодец диделәр. Менә. Давам итәбез алга таба. Өстен аска 2нче сан 5 хәрефтән торган сүз синонимы кирәк. Гыйбрәт, сабак. Лилия? Дәрес. Дөрес җавап. Машина йөрү таныклыгалар өчен кайда укыдың? Чүпрәлдәме, авылдамы? Юк, Казанда Фучи урамындагы бер автошколада укыдым. Уку авыр булдымы? Юк. Бер дә авыр булмады. Кызым Чөнки иде, минем экзамен дәресләрне бирү авыр йөрмәдем. булды. Менә, әйдә имтихан турында сөйләгез әле. Ничек булды? Имтихан, мин хәтерем әйбәт, теорияны беренче тапкыр кергәндә бирдем. Теге модельный урамында бирдек инде. Имтихан алучы әйтә, әгәр ди тертелеп калсагыз, чакырыгыз, компьютерда берәр эшләмәсә инде ди. Мин 1-2 минут утырганмындыр, кул күтәрдем инде. Аннары нәрсә булды ди, тәмамладым дим. Ышанмады инде ул, шундый тиз бирдем. Ә менә шәһәрдә бирү буенча 55-56 тапкыр бардым. Барга туры килә. Әле бит аны бер барганнан соң яңадан күпмедер вакыт узарга ди. Бер атна көтәргә кирәк. Әле түлисе анда күпмедер 100 сум иде минде без укыганда, атна сайын барам. Алар мөмкинлек тә бирмәделәр, шәһәргә дә чыга алмадым. Барып утырам, я реминне онытам, я кизгене тигезләргә онытам. Анда бит берничә пункт бар. Ручникны төшерергә, күтәрергә тагын. Берсен генә онытам, куалар да чыгаралар. Киләсә тәвәккил дип. Шулай итеп 5-6 йөрдем. Аннан соң алдым инде, барыбер үзем алдым. Танышларсыз. 5-6 тапкыр баргандан Бардым, мен үзем эшләп алдым. Афәрин, Венера. Синең ничек булды бу? Беренче тапкыр барга туры килде миңа да. Мине бер тапкыр куып чыгарганнар иде. Яңадан соң кирдем мин. Нишләп сез мине куып чыгарасыз? Нишләп сез миңа мөмкинлек бирмисез дип. Бер генә дә булмады. Мин ул инструкторның башына утырып бетердем. Барыбер кирип утырдым. Чыгарып тора, мин кирип торам. Ул чыгарып тора, мин кирип торам. Сездән кутылып булмаса, ахырсы булай гына диде. Юк, конечно, кутылып булмый дип әйтеп, шулай итеп. Беренче тапкыр барып, алдым, Аллага шөкер. Афәрин. Ләйсән, синең ничек булды? Мин беренче һәм икенче экзаменны тиз генә бирдем. Ул минем ширләп авырып алган вакытларым иде. Шәһәрне сдавать иткәндә без соңга калдык, көннең буе кеше күп иде. Шуңа күрә кич белән генә бардык. Без килгәндә әле анда шул хәтле чират күп иде. Мин аңладым инде, мин бүген бирә алмыйм икән дип. Гаи абыйлар дип әйтим инде. Бөтенесен кайтарып җибәрделәр чиратта торган кешеләрне. Тегендә үзләренең шул бүлмәләрендә утларын сүндерделәр. Миңа инде инструктор да әйтте, бирмәйбез бүген дип. Мин кирдем дә утырдым. Шул хәтле арыган инде, теге авырган да вакыт бит инде. Нишләптер бик нык арыганлыктан йокым сырап киткәнмен. Мине гаишник абый уята, нишләп утырасың ди. Мин әйтәм, алыгыз әле миннән экзамен ди, миндә шул хәтле ул мине күрде, жәлләде инде. Аннан соң инструктор килеп, шул көнне миннән экзамен алды. Беренче тапкырдан бирдем булып чыга инде. Менә бит, бәхет елмайган. Шул уңайдан инструкторларыгызга сәлам юллай аласыз. Сәлам, бик теләп. Кызлар, гадәттә башваткыч тапшыруына инде безнең катнашучыларыбыз ниндидер иҗади бүләкләр әзерләп киләләр, әйбәт, осталыкларын күрсәтәләр һәм менә шундый мөмкинлек. Зөлфәт, мин җырга да оста түгел, биергә дә оста түгел. Язагына беләм. Язагына беләм. Талантлы дусларым бик күп. Шуңа бүген мин чакырдым дустым Данисны, Данис Мөхәммәдиев, Саба егете, оста гармунчы, җырчы. Ул хәзер безгә берәр җыр бүләк итәр. Бер рәхимит, әйдәгез.
Bir qaradım ko'zlaringga, ikkinchi yuzlaringga. Bir qaradim ko'zlaringga, ikkinchi yuzlaringga. Bir qaravda mahabbatli ko'rinding ko'zlarima. Bir qaravda mahabbatli ko'rinding ko'zlarima. Zangar ko'lining suvi salqin tiraniga ko'ra. Zangar ko'lining suvi salqin tiraniga ko'ra. Xishlarimdan chiqmaysan üzülüp suyganiga ko'ra. Xishlarimdan chiqmaysan üzülüp suyganiga ko'ra. Danis Muhammadiyevga bek zo'r rahmat. Ham ol Liliyaga bir bal olib keladi. Davom etamiz alga taba. Istanasqa 7-son 4 harfdan turgan so'z burungi garderobning bir ulushi. Bu zo'r o'zgarishlar kechirgan kiyim erlarniki ham xotin qizlarniki bo'lib sanalgan o'ylaysan? Itek. Dris. Ilk erlarniki da bo'lgan. Itek. Kiyimga kelganda, mashinada yurganda, mana qisqa etaklardan, betini qo'y bir qizlar aymi, u betini o'ng'aysizdir mashinada yururga. U kishali tuflilardan, masalan, O'ng'aysiz albatta, motorda bo'lasa kelib endi. Yuraysizmi u kishali? U kishilarda da yuribmiz. Коврикны тиштем инде, үкшә белән йөреп 11 елга. Авария ясауым ихтимал дип ырыштылар да алыштырдым аннары. Үкшәне саласы килми, коврикны алыштырам. Мин укырга инструктор белән йөри башлаганда, Кабулуктан килдем беренче дәрескә. Үзем машинага утырган кеше түгел, инструкторым Наиловый 60 яшьләрендә инде карады да келде. Хатын-кызлар шул инде аларды. Сал Кабулугыңны икенче аяк киемеңне киде. Юк бүтән дим. Ирәттегез мине Кабулук белән мин салмаячакмын диде. Башта шиттен булды, яләштем, хәзер гел шулай инде. Миңа калса машинада йөрергә өйрәткәндә үк хатын-кызларны Кабулукта өйрәтергә кирәк. Менә шундай. Алар барыбер Кабулукларын киеп утырачаклар, әйме? Кием алып йөрисе килми бит, дигәндә монда төшкән саен алыштырып. Шуңа инде. Юк, барыбер менә мин үзем махсус кием йөртәм үзем белән һәр вакытта да. Багажникта, әгәр дә мин беләм икән, куядыр ерак юлга барырга кирәклегемне, мин һәр вакытта үзем белән алыштыра торган аяк киемендә, өс киемендә һәр вакытта да булыр. Менә шуны сорармын дигәнем, хатын-кызларның багажникларында нәрсә бар? Нәрсә бар? Әйдә санап китегез, нәрсә бар? Әләйсән, синекендә? Домкрат һәм тәгәрмәч, башка бер нәрсә дә йөртмим. Минекендә тәгәрмәч бар инде. Әлбәттә, домкрат та бар. Трос мәле ултыртыра торган андай әйберләр бар. Хәзер менә алып куйдым крәк кышка кергәндә. Була инде, әлбәттә, аяк киеме, куртка, спорт киемнәре, шапка, өс киемнәре, хәтта спортивный сумка да бар. Бүтән нәрсә дә бар дигән була. Җәй көнендә дә гардеробта йөрергә мөмкин хәтта. Лилия синең? Аптечка бар инде, аварийка знаклары бар, май бар. Антифриз бар. Бүтәнесе әзәзләп бар. Бер авыз пешкән иде, минем шуннан соң запас йөртәм бүтәнесен бер. Сез үзегез саласызмы ул? Майларны карый беләсезме? Беләбез. Тәгәрмәч тавыштыра беләбез. Дәвам итәбез, кызлар. Чираттагы сорау. Өстән астка 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Хәвефләнү, борчылу һәм шуның менә шул кисәк кенә шуның нәтиҗәсендә пидәлләрендә бутаучы хатын-кызлар күпләйсән. Курку. Дөрес, курку, дөрес. Нәрсәдән курка машина йөртүче хатын-кыз? Иң беренче чиратта миңа калса, мин инде кыяфәттә микән дип куркадыр. Димәк инде машинадагы артка карый торган көзге ул Сиңа карап торган. Яхшы, аңладым, Гаи туктатудандыр инде бәлки. Бетте. Гаи туктатудан, әгәр дә син юл йөрү кагыйдәләрен бозмасаң, Барыбер нишләптер менә күңелем ятмый аларга. Куркыта барыбер, әйме? Кыш көне менә бузлык вакытларында кирип китә машина. Андый вакытларда әлбәттә куркыта, инде куркытмасын. Тизлекне арттырган вакытта инде Ләйсән белән килешәм, менә гаишиклардан барбер элегрәк куркыта иде баштарак, бигрәк тә беренче елларда йөри башлаганда тирләп чыгадыр шуларны күрсәм. Менә тирләп пешеп туктатмаслар ярар иде. Хәзер инде елмаеп, хәтта исәнләшеп тә китергә китә алам. Махсус әкренәеп, туктап, туктатмаса да. Менә.
Лилия, сен қорқасың ба нәрседен болса да? Мені каршыма килгән абунга чыккан машина куркыта. Кай вакыт була, менә әз генә ара кала, үз паласаларына кайтмыйлар, һаман искә килеп. Менә шундый очракларда куркам. Кызганыч булгалап тора. Эвакуатор белән киткәннәре бар машинагызда? Бар, бар. Икенче югары белем алган вакытта, укып йөргән вакытта, Вуд-центрда урнашкан һәм Илназ Бахта минем беренче тапкыр укыганда группадашым иде. Икенчесендә дә группадашым булып чыкты. Экзамен вакыты иде бу. Бер үк вакытта чыктык. Чыктым, Илназ басып тора, юк кырында минем машина юк ди. Инде карыйм, мен елмайдым да, көлдем дә, һә, менә шулай була, дөрес урында куеп йөрмәсәң машинаңны дип. Моннан көлеп чыгып барам, карасам минеке дә юк. Шулай итеп икебезнең дә машинаны бер үк вакытта шул бер үк урынга алып киткәннәр иде. Сен бердә димәгә киткәннәр булмады? Юк, алып киткәннәре булмады, шулай да шундай кызык ситуация булганы булды. Яңа елны яздырып йөргәндә, мин машинамны калдырдым да, кемдер минем машинамны коплап куйган. Чыктым да шалтыратам. Әлдә номерын калдырган, мин әйтәм, бик итәгатьле кеше икән бу. Шалтыратам. Алды бу, хәзер чыгам ди, көтәм, 1 минут көттем, 2 минут көттем, 3 минут көттем, зак көтәргә хәзер инде түземлек калмады. Шуннан соң инде икенче шалтыратканда мин башка тонда сөйләштем ул кеше белән. Анарысын инде үзем дә ялып куйдым. Ул баксаң, ул гомумән чыгарга җир эзләп йөргән икән. Шул мәдәният йортында калган да, анда алгы ишекне бикләгәннәр, шул арттан ничектер чыгып, анарысын чыкты да машинасына кирип маташа, үзе миңа елмаеп карый, бу Артур Исламов булган икән. Әле дә ялып йөрим, Артур, күрсәң, ишетсәң, гафу ит, зинһар өчен. Бүген көндә телевидениега, әйтә сездән сорыйм әле. Телевидениега килгәндә машинагызны кая калдырасыз? Чөнки безнең Шамил Усман урамында хәзер машина куярга ярамый. Ул чыннан да баш авыртыра торган мәсьәлә. Күрше-тирә ишек алларына кирип, бүтән җирне урап чыгарга туры килә. Телевизиядә пиар бүлегендә эшлим. Без үзебез алып барабыз инде Инстаграмны. ТНВның Инстаграмы бар, һәм менә шунда яллар вакытында безнең подписчикларыбыз безгә шушында туручылардыр инде, аларга сәлам әйтик әле. Безнең ТНВ тирәсендә туручылар язалар. Аллага шөкер, ТНВлар ял итә, машиналарны куярга урыныбыз булды диләр. Хәтта гафу итәбез, нишләттек без дә инде машинаны инде тегендәрәк куеп карыйбыз, мондарак куеп карыйбыз. Юк урын! Менә Зөлфәт берничә тапкыр сорадым, кая куясыз, машинагызны кая куясыз дип әйтмим. Алайса куяр идегез бугай сездә. Серле урын таптың сен кая. Әйбәт. Лилияның проблема юк, урыныгыз бармы үзегезнең куя торган? Бар, иртәрәк килсәң, өлгерсәң алып була. Шуңа күрә иртәрәк килергә инде бу бер сәбәп. Дәвам итәбез алга таба. Чираттагы сорау, сулдан оңга 6-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Транспорт чарасының бер өлеше. Кузов. Дрес, кузов. Дрес. Кызлар, машина турында сөйли башлагач, әйдә санагыз әле. Капот астында ниләр бар? Нәрсәләр бар икәнен беләсез икән. Менә капотны ачтык мәсәлән. Мотор бар. Ничек? Мотор. Антифриз ала торган. Антифризны кая Ишендә салалар? минде ул. Капотның ишенә әйтәсез. Әйе, капотны ачтык та менә анда нәрсә бар? Антифриз ала торган урын нәрсә? Антифриз сала торган урын, ул нәрсә дип атала? Ул нәрсә өчен кирәк? Сутыр өчен машина. Машина сутыр өчен. Ул була радиатор. Лилия? Тормозны читкә сала торганы. Ага, тормоз сыйыклыгы сала торган. Ул нәрсә өчен кирәк? Исеме үк әйтеп тора. Тормоз. Тәгәрмәчләр әйләнешен туктатыр өчен, әйме? Копшаттык. Шулай дип әйтик инде. Киттек. Тагын? Помпа бар. Нәрсә бар? Помпа. Помпа. Әйе. Аккумулятор бар. Антифриз салгач, менә шул антифризны әйләндерер өчен. Зөлфәт аккумулятор. Әйбәт. Чиратым усын әле. Әйе. Аккумулятор дип. Аккумулятор. Әйтем аны мин. Ага. Дип кычкырып тора димәкче, үзем әйтмәкчеем дим. Тагын нәрсәләр беләсез? Әйдәгез, әйдә кызлар. Цилиндр бар. Әлбәттә. Свеча бар. Так. Ужин под. Цилиндр ничәү? Но дүртәү була. Әйбәт. Тагын нәрсә бар анда? Тагын әйдә искә төшерегез әле. Нәрсәләр бар? Трубалар бар инде. Былай килә торган. Әйе. Төрле шланглар, әйе. Шланглар. Әйе. Карбюратор. Карбюратор. Синең машинаң карбюраторлымы? Юк, минем мотоцикл карбюраторлы иде. Минем мотоцикл бер вакытны шулай эшләмәгәчтен, мин аны үзем сүттем. Ачтым жиклерын, чистарттым. Анар аңладым, бензин килмәгән. Әйбәт. Жиклерны чистарта белгәч, әйбәт.
Алдан кул шаптыгыз, конечно. Алар эшләмәде мотоцикл. Чистартып бетермәгәнсеңдер бәлки. Тырышып караган бит алайда. Алайда тырышып карагансың, жиклерның нәрсә икәнен белгәч инде, бу бүтән синең булдыксызлыкларың анда мотоцикл эшләгәнме, эшләмәме, ләкин жиклер беләсең, иң мөһиме. Беләсең, ул синең бүтән әйберләрне сызып ата. Афәрин, молодцы. Киттек алга таба дәвам итәбез. Сулдан уңга 10-нчы сан 7 хәрефтән торган сүз авыл хуҗалыгы машинасы. Лилия? Трактор. Трактор, дөрес җавап. Трактор. Өстән аска 4-нче сан 5 хәрефтән торган сүз һәр төрле энергияны механик көчкә әйләндерә торган машина. Лилия? Мотор. Дөрес җавап. Мотор. Дөрес. Өстән аска 8-нче сан 4 хәрефтән торган сүз декоратив үсемлек. Гүл. Лилия. Яран. Яран, дөрес җавап. Яран. Иң беренче чиратта сез хатын-кызлар, әйбәт, сез уңган хуҗабикәләр. Мин пешерергә яратам. Пешерергә нәрсәләр пешерәсең? Нәрсә кирәк, барысын да пешерәм. Бәлеш, эчпешмак. Хатын-кыз барысын да пешерә белергә тиеш инде. Ул хатын-кызның бит инде төп эше пешерү. Гөлләр үстерәсеңме? Әлбәттә, гөлләр үстерергә яратам. Өйдә, авылда менә яран гөлләре. Яран. Яран гөл. Мен специфилен үзем бик яратам, чөнки ул зур булып үсә һәм ул ак чәчәкләр белән. Ләйсән? Гомумән булай караганда, мин үземнең эшемнең фанаты. Шуңа күрә менә мин нәрсә белән хәзер шөгыльләнәм, шуны бик яратып эшлим. Шуңа күрә башка юнәлешкә вакытым калмыйдыр дип уйлыйм. Мин бит әле теге дизайнер бүлегендә төрле баннерларда ясап, дизайнер эшләре белән дә шөгыльләнеп, тапшыруларга әйтик инде шапкаларын шунда ясап, концертларга әйтик инде телевидение телендә бэкграунд дип атала, артта уйнап торган фон. Шулар белән дә шөгыльләнәм. Шуңа күрә бик яратам үземнең эшемне. Афәрин кызлар, афәрин. Бер тик тормыйсыз икән. Форсаттан файдаланып, күчтәнәшне тапшырасы килгән иде. Пешерү темасын кузгаткач, минем актанышта дус кызларым бик күп, алар бит шундый тәмле итеп бавырсак пешерәләр. Өйрәтегез дигән идем, алар ярдәме белән пешердек. Дус кызларыма рәхмәт әйтәм, әммәсе башваткыч тапшыруына. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Менә бу чизкейк махсус башваткыч тапшыруына дип вакытым булмау сәбәпле үзем пешерә алмадым, заказ бирергә туры килде, шулай да тәмле иттереп авыз итәбез. Мотор итеп язылып та куйган. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Безнең авылда шикләвек агачлары бик күп, шуңа күрә инде мин менә үзебезнең авылныкы булмаса да шикләвектән сезгә букет алып килдем. Үзебезнең авылныкы дип ашагыз дип әйтәсең. Рәхмәт. Кәбестә юк имсың? Кәбестә бетте. Бетте. Мин сезгә бер букеттан башка чакта кәбестә алып килермен. Сөйләштек, рәхмәт. Кызлар, барыгызга да әлеге күчтәнәчләрегез өчен берәр балл. Рәхмәт сезгә. Дәвам итәбез. Өстән аска 11-нче сан 3 хәрефтән торган сүз. Машинада алар мин ярар, сорауны бирмим, Лилия. Мин шәм дип уйлыйм әле, машинада алар нишәү дип сорау көттем. Машинада алар 4-әү. Шәм. Дөрес җавап, шәм. Кара әле. Сулдан уңга 12-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Туткасы һәм бурыны булган савыт. Венера. Шәйнек. Дөрес җавап, шәйнек. Юлда төрле хәлләр була. Кемдер булай кергәндә, кистереп кирсә, кычкырасызмы? О, ничек кенә әле? Юк, кычкырган юк. Кычкырам. Тәрәзәләрен төшереп, әллә машина эчендә генәме? Тәрәзә төшергән вакытларда бар. Нәрсә дип кычкырасыз? Куя карган, билеп карап, шамала инде бераз гына дигән. Бигрәк матур кычкырасыз икән визиора. Монда әйтеп булмый ничек кычкырган. Сезгә кычкырганнары бармы? Бар. Менә Туктатканнары да бар. Ничектәннәре бар? Каршыга чыгып туктатканнары да бар. Казанда. Нәрсә өчен? Минем гаебидан да мин гафу үтендем тиз-тиз. Куркыныч бит инде, Күп очракта хатын-кызларга ир кешеләр кычкыралар инде, күп очракта. Ләкин менә кызлар, сезгә әйтеп куйм әле, сез дә кулланыгыз әле шушы минем киңәшем белән, соңгы арада бер шундый бик кызык кына Иң беренче алым үзем таптым. кычкыра башларгаймы? Юк, алай түгел. Кычкыра башлыйлар. Әйе, мин дөрес түгел, аңлыйм үземнең дөрес булмавымны. Ә кайбер вакытта бәлки иртә белән кешенең кәефе дә юктыр. Кемдәдер кычкырга кирәк бит инде.
Матур гына елмаясың да. Күзләрің матур итеп ясыйсың да. Ул да сиңа каршы елмая да. Менә шуңа әйтәм бит инде, иң беренче матур булу кирәк. Рәхмәт, кызлар, лайфхак. Шулай итеп без башваткычның яртысын шиштек. Кем күпме бал топлады, әлегә карап киттек әле. Венера Баһаутдинова һәм Ләйсән Шәрифуллина 4 бал. Лилия Юсупованың әлегә 8 бал. Җиң сызганып икенче яртысына күчәбез. Сулдан онга 13-нче сан, 6 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк. Кызулык, җитезлек. Тизлек. Дөрес җавап, Ләйсән. Тизлек. Дөрес. Мотоцикл булгач тизлек яратасыңдыр инде син. Тизлек әлбәттә яратам, ләкин монда Казанда машинада йөргәндә тиз йөрергә ярамый әлбәттә. Ярамый. Венера, син тизлек яратасыңмы? Әлбәттә яратам. Ул бит инде барбер ничектер кайф бирә. Адреналин? Адреналин бирә. Лилия, син нинди йөртүче? Мин уртача. Артык әкрен дә яратмыйм, бик куарга да яратмыйм. Жайлап кына Жайлап итләп кына. кына, Иң мөһиме а ноктасыннан б ноктасына барып җитәргә дисәң, әйме? Яхшы. Ләйсән, синең нинди иҗади осталыкмы? Телевидениедә эшләгәч, мин инде бераз оригиналрак осталыкны күрсәтү дип түгел, инде күчтәнәч дип карыйк. Алып килдем, ул да булса видеоролик. Ул гомумән кешеләрне китап укырга өндәү булып чыга инде. Махсус безнең башваткыч тапшыруын алып килдек. Әйе. Таңнарның берендә иркә кош сандугач, уянып карангач һәм канат кагынгач, килде тиз сердәше чишмәгә. Тик аны кайгылымың баскан чәчәкле буйларын. Сандугач аптырап сорашты дустыннан, һәм әйтте сердәше, дип кичә шушыннан. Үтте ил дошманы, яшеренеп яр буйлап, минем саф шифалы суымны агулап. Килде ил батыра, мылтыктан, кылычтан, йөрәге һаманты катырак кырыштан. Ул теләп эчәргә чишмәгә омтылды. Шул вакыт сандугач сайрарга тотынды. Ул сайрый егетнең алдына ук кунып, ул сайрый нәрсәдер сөйләгәндәй булып. Ул мактый дустына бирелгән күңелне, ул сөйли сөюнең җиңгәнен үлемне. Серле җыр иң нечкә, кулларын күңелнең шертсә дә, ул сизми килгәнен үлемнең. Шагыйрьләр ясалмаган сынлы сәнгатьне күреп, язылмаган көйне ишетә белә диләр. Муса Җәлилнең шигырьләрендә дә һәр җисемнең тавышы булган кебек, һәр тынлыкта ниндидер тавышка ия. Әйбәт. Рәхмәт сиңа, 1 бал. Әлеге бүләгең өчен. Давам итәбез. Өстән аска 17-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Җирдә казып ясалган урын. Венера. Чукыр. Дөрес. Чукыр. Дөрес җавап. Сулдан онга 21-нче сан 7 хәрефтән торган сүз. Винтлы механизм. Һәм ул винтлы булгач инде ул, димәк, ничектер бурыла, һәм кирегә бурыла, әйме? Аны бурасың, менә ит тарткычтың. Домкрат. Дөрес җавап, домкрат. Лилия. Алыштырганыгыз бармы соң тәгәрмәч үзегезнең? Бар, минем бар. Бар? Бар, 2 тапкыр. Матизда только, анда жеңел бит, разъезд кичкенә. Үзең домкратны куеп, күтәрдең, салдырдың, кире алыштырып куйдың. Әйе. Нурҗали бер кеше дә Моңа юк. кул шапмыйчы булмыйдыр. Әйе. Анда шундый очрак булды. Яңгырлы вакыт бер чокырга төштем, күренми караңгы. Бер 20 минут маташтым, алыштырдым.
и бер ират килде. 20 минут күзәтәм сезне ди. Алыштыра алмаса ярдәмгә киләм, алыштыра алса бармыйм, иренсен дип әйтәм ди. Шул абый белән таныштык, Күкмарадан булып чыкты ул. Аннан соң юлның уңаенда миңа утырып та кайтты әле шунда. Менә бит, карап торган ничек. Бәребер булышты, соңыннан бултларны бирде, йомшаграк бурган булсагыз күркүнеч ди. Ул бераз. Үзе дә утырасы булгач борып чыккан инде ул харай. Davam edemiz oğlum. Üstten asqa 18. san 5 harften turgan söz. Türlü aparatlarını, elektr priborların tışqı təsirlərdən saqlaw üçün maxsus qaplauış. Bu televizyon bilan da bəyli. Nişik Venera? Ekran. Dürüst. Zəngər ekranlar деп әйтәбез. Zəngər ekranlara nişik килеп eləkdin, qayan килеп eləkdin? ТНВ каналына мен мындан 7 ел элек килеп эләктем. Дөресен әйткәндә, реклама күрдем. Реклама күреп, килеп карадым, чөнки мин инде бәләкәйдән бирле, кичкенә вакыттан бирле телевизионда эшләргә хыяллана идем. Шалтыраттым, чакырдылар, килдем. Без сине моннан җибәрмибез диделәр дә, пиар бүлегендә алып калдылар. Шушы телевизионда эшли башлаганнан бирле мин инде Нурания Пажемали күреп алды. Һәм аның белән без бик дуслашып киттек. Фильмда роль тәкъдим итте һәм шуннан бирле инде менә мин төрле рольләрдә күргән бар сине. Һәм күбесендә тискәре рольләрне уйныйсың. Халык нәрсә дип әйтә, сине таныйлармы? Беләсең нәрсә? Әйе, иң беренче ролем тискәре роль иде. Ул рольне 7 ел элек төшкән булса да, бүгенге көнгә хәтлек мине Альбина дип эндәшүче кешеләр бар. Таныйлар. Нәкъ менә шушы рольдән исендә калдырганнар. Мин уйлыйм инде аны, димәк, мин җиренә җиткереп уйный алганмындыр дип уйлыйм инде үземне. Менә мин гел тискәре рольләр генә уйнамыйм бит. Менә соңгы вакытта миңа хәзер инде минем дә үземдә менә истә калганы шушы тискәре роль. Шуннан да иң ошаганы, карам, әйтәм, ничек итеп уйный, бер үтерәсләр килә дип мәсәлән. Әйе, менә ТНВ каналында премьерадан соң эшкә киләм. Иртә белән эшкә киләбез бит инде барыбыз да. Венера бер апа әйтә. Венера, мин сине бик яратам ди, үзеңне ди. Ну, менә шул фильмнан соң бәреп үтерәсем килә. Күрдеңме? Менә шуның кебек, аннары дәлеләйсеңгә кадәр һава торышы алып бардым. Шактый гына вакыт, бәлки халык хәтерлидер дә. Һәм инде эстафетаны Ләйсәнгә тапшырдым. Фильмнарда төшүемне дәвам итәм алаш. Һәм алга таба да күрергә ясын, Венера, уңышлар. Ләйсән, син һава торышын алып баручы гына түгел, син әле режиссерда. Туры трансляцияларда алып барабыз әле без. Әйе. Син режиссер кайсы тапшыруларның режиссерлары әле? Сиңа миннән сәламдә, Кайнар хитта, Манзарада. Анарысың инде... Эш тапшыру күп инде ул, әйе. Здравствуйте. Да, иртәнге тапшыруларда иртән торуына авыр. Калганнары бик шәп. Булай менә ничек килеп эләктең дигән сорауга, Казанга килгәндә, гомумән, минем авыл кичкенә, 40 үй бардырмы, юктырмы, шулай бер сумка белән килгән идем мин. Булай уйламаган идем телевидениегә эләгермен дип тә. Беренче курста укыганда теге әле эш булмаганлыктан димме, бик нык тазарып киттем. Безнең куратор Резда Камилина мине ТНВга ассистент буларак тәкъдим итте. Менә Венера әйтте дә, мине моннан җибәрмибез дип әйттеләр дип инде. Минеңә бер кеше дә алай димәде. Бер кеше дә алай кулашайып каршы алмады. Килсәң киләсең, китсәң китәсең, шулай итеп эшләсәң, эшләмәсәң бар кайтып кит авылыңа теге 40 илек. Һәм шуңа күрә инде мин бик тырышадырым, булдыралмаганында булдырам дип тотынадырым. Мин үземне кулга алдым. Ябыгырга туры килде. Миннән сорыйлар да ничек ябыктың дип. Мин менә бүтән булган акчаңны спортзалга һәм тренерга илтеп бирәсең да, шуның белән тукланып йөрисең анарысың. Шуңа күрә ябыгасың. Һәм шуннан соң мине һава торышына алдылар инде. Анарысың әкренләп башка җирләргә дә эләктем. Рәхмәт, рәхмәт. Лилия, Силәле, син кайсы газетада эшлисең әле? Мин 10 ел була Ирек мәйданы газетасында, булай диплом алганнан бирле 15 ел шул эштә инде. Шушы өлкәдә, Ирек мәйданында 10 ел була. Нинди темаларга язырга яратасың? Минем төп рубрикам сәхнә арты, менә театр, кино артистлары, эстрада йолдызлары, аннан соң авыл темасы, фермерлар, кәсепчеләр, уңган стакулларны инде яктыртабыз. Аннан соң безнең бар бүгенге темага кагылышлы 5нче тәгәрмәч дигән сәхифәбез. Аны коллегам Разилә алып бара. Ул ялда чакта мин эшлим, иң яраткан сәхифәм теге үземдә машина белән кызыксынгач, анда теге яңа кагыйдәләр, штрафлар, машина буенча киңәшләр бөтенесен яктыртып
иң яраткан сәхифәм. Зур рәхмәт, Лилия. Кемнәр бүгін сенің үшін жоната хезмәттәшләрең бармы? Хезмәттәшләрем бөтенесе газета өстендә эшлиләр. Бүген Динар Хамидуллина алып килә алдым. Дизайнерыбыз безнең Әйе, бердән сәлам, һәм Динар. алыштырыгысыз. Әйе. Динар булмаса, безнең газета туктала. Рәхмәт Динарға килгән өчен. Давам итәбез. Сулдан онга 23-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Җир өстендә барлыкка килгән бәс. Лилия. Крау. Дөрес җавап. Крау. Дөрес. Өстән аска 15-нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Еш елаучан. Елак. Елак, дөрес, Лилия. Елыйсызмы? Сирәк. Кызлар. Бик сирәк. Кызлар елый дип әйтәр. Авылда торганда гомумән елаганым юк иде. Хәзер? Хәзер менә Казанга килгәч, Казан мине еларга өйрәтте. Мин гомумән елак. Гомумән елак. Мин бик нечкә күңелле кеше. Бу димәк фильм караганда да. Әлбәттә, мин һәрвакытта мин бик елак кеше. Менә минем якыннарым Ләйсән дәлилләр шатлыктан да еларга мөмкин, мин берәрсе берәнди рәнҗитеп берәр сүз әйтеп куйса да еларга мөмкин. Мин аңа ялгыш үзем турында шундый берәр история сөйләсәм, ул аңа да еларга мөмкин, кочаклашып та елашырга мөмкин. Сөйнеш, кеше шатлыгына да сөйнеп тә еларга мөмкин. Менә Венера, әйдә менә бүген битне сөйнеш, бүген сөйнештән еламыйбыз, Җырлыйбыз. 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 Әйдә, Венера. Күл өстеннән ялгыз акыш йөзәм. Нигә ялгыз, нигә барыю? Барсызларның күңелләре моңлы, барлыларның гына зары юк. Минем дә бар иде акышкаем, җан дустаем, очар канатым. Әллә инде артык яратканга, юлларымда аны югалттым. Барсыз калса кала кайтмыйлар. Кайда икән, кайда акышлар? Кышларны да кешеләр шикелле. Үзе белән йөртә язмышлар. Минем дә бар иде акышкаем, җан дустаем, очар канатым. Әллә инде артык яратканга, юлларымда аны югалттым. Һәм Венерабызга әлеге җыр өчен 1 балл бүләккә. Рәхмәт. Давам итәбез алга таба. Өстән аска 14-нче сан 3 хәрефтән торган сүз, хайван сөтеннән алына торган туклыклы матдә, Венера. Май. Дөрес, май. Солдан онга 22-нче сан 7 хәрефтән торган сүз, буксир өчен тросны машина йөртүчеләр ничек атыйлар? Бу элегрәк шулай дип атыйлар иде, чөнки элек машинаның артларында хәтерлисезме икән, хәзерге йөк машиналарында да бар ул. Башта телчеген булай китереп ачасың, аннан соң шуңа киертәсең дә ябып куясың. Нәрсә дип атыйлар иде аны? Хәзер алай дип бик йөртмиләр, хәзер трос аркан дип әйтәләр име? Менә элек кул күтәрде безнең җанатар, исемегез ничек әле? Исемсез Илшат. Илшат. Мин уйлаганча галстук. Нәкъ шулай, дөрес, галстук. Дөрес. Һәм башваткыч тапшыруыннан Күчтәнәш Гөлназ Шәйхинең сыналганнар сынап дип исемләнгән китабы бүләккә. 1 балл. 1 балл оттың. Хәзер кемгә бүләк итәбез әлеге балны?
Liliyaga. Yaxshi. 1 ball Liliyaga. Istanasqa 16-son 4 harfdan turgan so'z. U bilan yozsang tov bo'la. A bilan yozsang dengiz bo'la. So'z narsa turunda bor ekan. Ural tugulmi? Dürüst cevap. Ural. Dürüst. Istanasqa 20-son 5 harfdan turgan so'z. Oyoq kiyimi. Liliya. Туфли. Dürüst. Tufli. Сылдан онға 24-son 5 harfdan turgan söz. Terbiyeli, içki kulturulu, asıl nişek? Затлы. Dürüst cevap Liliya, zatlı. Istanasqa 19-son 5 harfdan turgan söz. Hem bu көргәнегезчә башка төс белән билгеләнде. Кызгыл сары төс белән. Бу авыр сорау һәм әлеге сорауга җавап бирүче кешегә шундук 2 балл бирелә. Гарәп теленнән сары төс дигәнне аңлата. Гарәп теленнән сары төс дигәнне аңлата. Менә шушы сүзгә якын һәм охшаш кеше исеме бар. Мәсәлән, артистыбыз бар шундай. Асфан. Ничек? Асфан. Лейсан. Аслан. Юк. Осман. Юк. Венера бик якын килде ул. Асфан. Асфар. Ничек? Асфар. Әсфар. Дөрес. Әсфар. Лейсан. Барлык сорауларга җавапларны таптык. Афәрин. Кем күпме балл туплады икән? Лейсан Шарифуллина бүген 8 балл. Венера Баһаутдинова 9 балл. Һәм Лилия Юсупованың бүген 14 балл. Лейсаныбызны көчле алкышлар белән чакырыйк әле. Лейсан кил әле монда. Менә сиңа кояш сыман шар. Шунда салып шиертеп җибәрәсең дә кайсы санга төшә, шул сандагы бүләк синеке. Бисмиллахиррахманиррахим дип салыйк. Ялгыш елмаю эләксә дә мин үпкәләмим. Юкләкми ялла бирсә, ләкми. 9 саны. Татарстан Яңгасыр телерадио компаниясеннән башваткыч тапшыруыннан истәлеккә бүләк фен. Рәхмәт сиңа Лейсан килгәнең өчен. Сәламнарымны бүтән мине белгән кешеләргә җиткерәсем килә һәм шулай ук инде менә шушы тапшыруны әзерләгән. Ул бит инде менә монда гына кул чабып утыручылар, катнашучылар, дөресен генә әйткәндә менә алып баручы дигәндәй, дөресен әйткәндә кадр артында бик күп хезмәт куела, редакторлар, продюсерлар, ассистент режиссера, шулай ук инде операторлар, бик күп хезмәт куела әлеге тапшыруны эфирга чыгарыр өчен. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Рәхмәт сиңа, үзеңә рәхмәт. Һәм көчле алкышлар белән Венерабызны каршы алабыз. Кызыл киемгә кызыл төстәге шар. Әйдәле, сынап карыйк әле. Тугыз. Татарстан Яңгасыр телерадио компаниясеннән башваткыч тапшыруыннан. Шулай ук фен белән бүләкләнә безнең Венерабыз. Рәхмәт сиңа, тапшыруга килгәнең өчен. Сәламнарымны иң беренче чиратта мине бүлгән барлык кешеләргә дә юлысым килә. Иң якын кешеләремә инде әлбәттә әтиәниләремә һәм шулай ук тапшыруга чакырган әлеге тапшыруның бүтән иҗат төркеменә дә сәлам юлыйм һәм шул вакытта рәхмәт әйтәм. Шулай ук форсаттан файдаланып, үземнең хезмәттәшләремә дә, җитәкчеләремә дә, барысына да һәр вакытта да безне менә шундый мөмкинлекләр белән баетып торганы өчен рәхмәт һәм сәламнар. Зур рәхмәт Венера килгәнең өчен. Зур рәхмәт сиңа. Һәм тапшыруыбызның җиңүчесе Лилия Юсупова. Татарстан Яңгасыр телерадио компаниясеннән башваткыч тапшыруның җиңүчесенә мультиварка. Бу синеке. Һәм
тапшыруның кагыйдәләре буенча мин тәкъдим итәм супер уенда уйнап карарга. Супер уеннан баш тартам. Ихтыярың, Лилия. Зур рәхмәт матур уен күрсәткәнең өчен. Сәламнәремне юллыйм ике як әниләремә, ике як туганнарыма, Чүпрәле һәм Арчадагы авылдашларым, туганнарым, дусларыма, хезмәттәшләремә, монда җан атарга вакыт табып килгән якын дусларыма, сезгә бик зур рәхмәт, миңа көч биреп тордыгыз. Бу минем генә җиңү түгел, сезнең дә ярдәмегез бик тиде. Башкаткычны яратабыз. Рәхмәт, Лилия. Уңышлы, озын гомерле булсын. Сезнең газета редакциясына күп сәламнәр бездән. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әйдә озатып куям үзеңне. Хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән безнең башваткыч тапшыру ахырына якынлашты. Бүген бездә чибәр яшь журналистлар һәм оста машина йөртүчеләр катнаштылар. Рәхмәт сезгә, кызлар. Юлларыгызда һәрвакыт яшелут булсын, исән-имин йөрергә язсын, күрешеп торырга язсын, яме? Рәхмәт килгәнегез өчен. Без саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.